الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Allah, аннан башка гыйбадәт кылырга лайыклы һичбер зат юк. Ул мәңге тере, ул яшәешне барлап торучы. Ул бер кайчанда йокымсырап шерем итмәс, ул бер кайчанда йокыга китмәс. Күкләрдә һәм җирдә булган һәр нәрсә аныкы. Кем аның каршысында, аның рөхсәтеннән башка шәфәгать кыла алыр икән? Ул һәр нәрсәнең дә үткәнен, киләчәген дә белә. Алар аның гыйлеменнән, ул үзе теләп аларга белгерткән нәрсәдән башканы белмиләр, шылгап ала алмыйлар. Аның күрсие күкләрне һәм җирне үз эченә ала. Аларны саклау аның өчен бер дә авырлык китерми. Ул бар нәрсәдән дә биек һәм бөек. Ни өчен әлеге аят Аятул Курси дип атала дигәндә, галимнәребез шуны әйтә, бу аят Аллаһның күрсие хакында сөйләүче Коръәндәге бердән-бер аят. Әлеге аят гыйбадәткә бары тик Раббыбыз Аллаһ кына лаеклы икәнлеген аңлатучы аят, ягъни Таухид аяты. Таухид белән шыплап тулган аят. Бу аят бик кыска булуына да карамастан, бар Коръәндә тасвирлана торган 3 төр таухидны үз эченә алган аят.